Арысландар үз ерен залимдарзан таппатмас. Юк, таппатмас. Тапаймын тип, тапаймын тип, башкортканы атлатмас. Атлатмас, түгел шәуірі хылау. Атлатмас, тапатмас. Басымды дұрыс қойырға керек. Хаммағы да келағай. Бана мен бүтті дөнья башқұрттары құрылтайы иғлан еткен флешмобқа қошылырға ойлайым. Онда Шайхзада Байбичтің шығырын төп нөсқахында ятларға керек. Бана менің тілім көрмәлі шымағына келіп сықмайды қоя. Оны ескі түркі тілінде, ескі башқұрт тілінде бәлкі хүйлерге керек. Әйе, Башқұртыстан деген шығыры. Күсті намус, ташқын ен, торзы, тағын қалқынды, тағын башқұрт халқында ескі ялқын балқынды, мың ехіннәм таузырыр, бір башқұрттың ялқыны. Башқұртыстан, Нұрбостан, Райханыстан, Гүлбостан, шунда тауған, шунда үскен, Башқұрт деген Арыслан. Хайырлы сағатта ватандаштар. Эфирда башқұрттар. Достар, біздің флешмобтала қатнашығыз. Видеоларды социаль сілтерге Башкир Лайф, Башкирым быть модно, тамырын қайдан теген хэштегтар менен халығыз. Здравствуйте, я Денис Шафиков, я из башкирского рода Сызгы, с города Миасы. Занимайтесь спортом, объединяйтесь, тренируйтесь, будьте сильными. Бар дүнияға хевелген башқұрттарға, бигерәкті Рәсәйде яшәүче милләттәшләребезгә әйтер һүзем бар. Телегезде, милләтегезде онытмагыз. Бүген халык исәбен алу кампаниясының һуңгы көне. Башқұрт дип язылып, без үзебезнең милләтебезнең артабанғы үсешенә мөһим өлеш индерә алабыз. Шуны онытмайык. Әйе, милләтебез киләсәге өчен һәр беребезнең тавышы мөһим. Мин башкорт дип танышыгыз һәм мин башкорт дип язылыгыз. Акбудат журналы Мәскәү балалары менән очрашты. Быел Акбудат журналы үзенең 30 еллык юбилеен билдәләне. Басма Мәскәү калаһының кескәй башкортларына багышланган. Махсус санда баш кала балаларының һүрәтләре, укытучысы Галимә Ләйсән Әхмәдуллина алып барган дәрес күренешләре тәкъдим ителде. Республика халык иҗады үдәгенә караган Урал халык сәнгате галереяһында бер юлы 2 күргәзмә асылды. Халкым минең сикер хазина дип исемләнгән күргәзмәле Янсура районы шәл осталарының кул эшләрен күрергә була. Икенче залда ошо ук төбәктең балалар художество мәктәбендә шөгыльләнүчеләрнең һәм педагогтарның киез ярдәмендә башкарылган сагы эшләре куелган. Силәбе өлкәһе Коншак районында туып үскән башкорт кызы Динә Гыйззәтуллина 23 яшькә тиклемге яшьләр арасында Европа беренчелегендә Рәсәй елма команда составында көмеш медаль яуланы. Мәскәү калаһында джиу-джитсу көрәше буенча Рәсәй чемпионаты үтте. Бар Рәсәйдән йылган спортчылар арасында безнең якташыбыз Бөрьян кызы Гөлтәр Баймуратова беренче урын яуланы. Вәкил агай, Силәбе өлкәһе Рәсәйдә яшәүче башкорттар ханы буенча Башкортстандан һуң икенче урында тора икән дә баһа. Әйе, Силәбе өлкәһе ул борындан ук Асаба башкорттарның йөрдәре ул. Онда Кара Табындар, Олы Катайдар, онда төбәк иткән. Өлкәнең йер атамаларын, калаларының исемләрен генә атап сыкһаң да, онда башкорттарның нитиклем тәрән тарихи бергәннәрен күрергә була. Менә кала исемләрен алып карыйк. Силәбе үзе, Йөрүдән, Әшә, Үргөпәле, Кәсле, Кытау, Ивановск, Кытай, ана шул Катайдардан йөре. Куса, Кыштым, Карабаш, Мияс, Меньяр, Хаткы, Эсем, Сыбаргүл, Йөрүдән булар кала исемләре. Һәм шул калаларның һәр берсендә Асаба башкортлар көн итә.
Силәбе өлкәһе Башкортстандан ситтә яшәүсе барлык милләттәшләр менән сагыштырганда иң күп асаба башкортлар яшәгән төяк. Көньяк Урал башкорт җәмгыятендә 170 меңгә якын кеше исәпләнә. Улар үзләренең телен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятен һаклауга гаять күп көч сала. Көньяк Урал башкортлары 16 олы милли мәдәни оешмага тупланган. Иң күп башкортлар яшәгән кала ул Магнитогорск, Силәбе, шулай ук Аргаяш һәм Коншак районнары. Төбәктең 174 авылында Халйот, Таглар, Бәкәтин, Хыҙғы ырыуы, Салават тоҡомлы Әйле һәм Ҡаратабын асаба башкорттары көн итә. 17-19 быуаттарда Силәбе башкорттарының асаба ерҙәрендә тау заводтары, ҡәлғәләр төҙөлә башлай. Эҫем, Йүрүҙән, Сыбаркүл һәм башҡалар. Шулар иҫәбенән Силәбе ҡәлғәһе 1736 йылда башҡорттар ханы Таймаҫ Шаһимов рөхсәте менән һалына. На месте областного музея находился дом Таймаса Шаимова, где он здесь проживал с семьей. Общественники башкирские желают здесь, чтобы было место обозначено. Либо это была памятная доска, либо это был памятник, либо это название набережной. Пока этот вопрос решается. Силәбе өлкәһендә 6284 иҫәп алыусы эшләй. Улар өйҙән өйгә йөрөп, кешенең үҙе йәшәйеше тураһында мәғлүмәттәр туплай. Шулай ук стационар участкаларда ла ҡабул итә. Һорауҙар һаны 33. Кеше үҙен ниндәй милләт вәкиле тип иҫәпләй дигән графала, мәҫәлән, иҫәпкә алыныусы тейешле вариантты үҙе билдәләй. Ләкин ата-бабалардан изге мираҫ итеп тапшырыла килгән нәҫел-нәсәп һәм телгә ҡағылышлы пункт айырыуса иғтибарлыҡ талап итә. Сөнки ул заманыбыҙ ғына түгел, ә киләсәкте билдәләр мөһим момент икәнен Силәбе башҡорттары яҡшы аңлай. Мияста башҡорттар күп йәшәйҙәр. Менә стройкала тик башҡорттар, бөтәһе үҙен теләмән өйҙәшәләр. Тик башҡортса. Балалар тоже башҡортса беләләр, яраталар үҙҙәренең башҡортса телдәрен. Силәбе өлкәһе илдең металлургия һәм тау сәнәғәте үҙәктәренең береһе. Бында урындағы башҡорттарҙан тыш, төбәктең сәнәғәт предприятиелары һәм эре автомобиль заводына эшкә төшкән бехисап милләттәштәребеҙ көн итә. Улар балаларының туған телдә белем алыуҙарына, тарихты өйрәнеүенә ыңғай ҡарашта. Әлеге вакытта шулай ҡараныһәк, тик Силәбе ҡалаһында өҫтәлмә белем биреү программаһы буйынса 5 мәктәптә туған тел уҡытыла. Ул беҙҙең 6-нсы, 8-нсе, 24-нсе, 54-нсе һәм 131-нсе мәктәптә. Һәм бына быйылғы август уҡыу йылы башында, август айында ошо 5 мәктәптә өр-яңы кабинет йыһазландырыу өсөн заманса стендтар алдылар. Сыбаркүл районы Ҡоратан урта мәктәбендә бөгөн башҡорт телен уҡыу 100% ҡатҡарыла. Мәктәптә 5 башҡорт ауылы балалары уҡый. Ул Ҡаҙбай, Көлөс, Атйетәр, Ҡаратал һәм Бишкел. В 2013 году, через год после того, как я стал директором школы, нам удалось начать преподавание в своей школе родного башкирского языка. У нас, хотя в школе обучаются не все дети 100% башкиры, но тем не менее все написали заявление. Ну и родители все-таки поддерживают детей в этом, что они должны знать свой родной язык. Они же башкиры. Ауылда мен һәр ваҡыт бөтөн кешеләрмен һаумыһығыҙ тип әйтәм. Хәҙер беҙҙең Торбай ҡасабаһында бөтөн әйҙәр миңә һаумыһығыҙ Рәбиға апай тип кенә һөйләшәләр. Ниңә тиһәң? Шунан мәктәптәрҙә мамай көҙи балалар менән эшләнем инде. Уларға мин йырҙар өйрәттем. Уларға мин бөтөн ғөрөф-ғәҙәтте өйрәттем. Арслан Озач инде тарихты инде. Үҙебеҙҙең Арғаяш яғының Шаулай урман йырлаһаҡ нисек булыр? Әйҙәгеҙ. Шаулай урманы, шаулай урманы, елдәр искәндә. Ағындыра урмандары, шылтырап аҡҡаны шишмәләре, әллә шунда тыуып үткәнгән. Беҙ был клубта апайдарман, әбейҙәрмен үҙебеҙҙең ғөрөф-ғәҙәтте онотмаҫҡа тырышабыҙ. Балалар менән бергә эшләйбеҙ, Аҡмулла көндәрен үткәрәбеҙ, ҡарға бутҡаһын үткәрәбеҙ, садиктарға барып, балаларға уйын күрһәтәбеҙ.
Безнең клуб Кырысуксы Силәбе өлкәгендә 3 ел эшләй. Бында күп төрлеселәр кем укмыйнан тырыша атырга. Кырысуксы клубына 2 ел йөрим. Для участия в соревнованиях нам необходимы костюмы, которые мы изучаем, шьем сами, читаем учебники, статьи в интернете. Аргаяш башкорт халык театры Башкортстандан ситтә эшләүсе бердән-бер башкорт театры. Көньяк Уралдың атказанган коллективы исемен йөрткән сәнгать усагы бүген дә яшь иҗатчылар белән туллануын, сәхнәгә яңынан-яңа әсәрләр сыгаруын дәвам итә. Коллективта безнең 18 кеше. Киләчәк безнең пландар бик күп. Спектакльләр Аллага шөкер бик күп. Кешеләр безгә йөри. Актерлар безнең бар. Пландар бик зур. Алла бирһә эшләйбез дә, эшләйбез. Вәкил агай, абына һез нисегрәк уйлайһыгыз? Тормышта ире егетләр уңышлыракмы, әллә хатын-кызлармы? Мин Шәүрә Хылу асанын гына әйткәндә, кем уңышлырак дигән сагыштырудан касар инем. Чөнки тормышта һәр кемнең үз бурысы, үз тәгаенләше. Абына статистика вәкил агай бүген киресен һөйләй. Хатын-кызлар уңышлырак, чөнки улар гаиләле Катын, әсә, кайһы бер осракта галимәле, әүдем ямагат эшмәкәреле. Улар барыһыла бик күп вазифаларны бер юлы аткара. Зөһрә Йыһанур кызы Рәхмәтуллина, философия фәннәре докторы, профессор, Башкортостандың атказанган фән эшмәкәре, Башкортостан Халыклар Ассамблеясы Советы рәисе, Башкорт дәүләт университетының философия һәм социология факультетының культурология һәм философия кафедраһы профессоры. 450-гә якын гыйльми хезмәт, шул итәптән 14 монография һәм 6 укыту әсбаб китаптар авторы. Рәхмәт, яхшы. Зөһрә Йыһануровна, халык исәбен алуы бик мөһим сара дип әйтәләр. Оның мөһимлеге нимәле икән? Бұл сара безнең дәүләт тарихында 12-нче тапкыр уза һәм улай гына ла түгел. Дөнья кимәлендәге глобаль 2-дән ашу ил катнашкан халыктар исәбен алу сараһының аерып алган бер өлеше. Сараның төп девизы киләсәкте төзибез, киләсәкте булдырабыз. Яхшы киләсәкте булдырыр өчен, тотырыклы алга атлау өчен дәүләт кулында анык, тулы, конкрет, объектив мәгълүматлар булырга тиеш. Әйткәндәй, бына Берләшкән Милләттәр оешмаһы үзенең төпле аналитик я концептуаль документларын әзерләгәндә мутлак ошо сараның мәгълүматларына таяна. Бына был безнең һәрберебезнең гражданлык позициябызга, һәрберебезнең һораударга дөрес җавап бирүенә һәм җаваплылыгына бәйле. Һәрбер халыктың үзенең исәбен алу ул бына нисек мөһим безнең өчен. Без күп милләтле төбәк. Шуңа күрә лә бына бүгенге көндә безнең еребездә нисәмә милләт вәкиле яшәй. Нинди телде улар үз итә? Туган телләрен онытмагандармы? Аралашалармы? Бына ошо һораудар безгә артабанда матур итеп үсешергә, безнең күп милләтле төбәгебездә дуслыкты, татулыкты һаклауга нигез булып тора. Шуңа күрә лә бына бу сараның милли яктан төп максаты конкрет, объектив милли палитраны хүрәтләү. Чөнки бер милләттә дәүләт игътибарыннан ситтә калырга тиеш түгел. Уның ихтыяҗдары һәр вакытта күз алдында булырга тиеш. Туган телләрнең торышы. Уларда һөйләшкәндәрнең ханын баһалау, шул ук тел сәясәтен эзмәтлекле матур итеп алып бару, ул бүгенге көндә зур бурыс. Шуңа күрә лә бына әйтеп киттем бит инде, бик дөрес, бик конкрет, объектив мәгълүматлар кирәк. Телең ниндәй? Туган телеңде беләһеңме? Аралашаһыңмы? Ул телеңдә йырлайһыңмы? Моңлайһыңмы? Уйлайһыңмы? Был шул хәтлеге бүгенге глобализация заманында минлегеңдә үзеңдә хаклаудың
бик матур рухи ысулы булып тора. Бына киләсәктә туган тел, атап әйткәндә башкорт телен өйрәнүгә бүгенге милләт ханы нисектер тәэсир итәсәк микән? Дөресен әйткәндә, мин үзем дә шул хәтлеге түземһезлек менән, кызыксыну менән ошо сараның һөдемтәләрен көтәм. Милләтем башкорт халкы ишәйгәнме, әллә киресенчә азайганмы? Әлбиттә, милләттең ханы күбрәк булган һайын ул көчлерәк. Көчле милләт, ул бигрәк тә рух яктан көчле милләт, ул бүгенге зур илдең, күп милләтле илдең нигезе. Шуңа күрә лә һәрбер кеше үзенең милләтен үз аллы карар кылып, үзенең телен хайларга тиеш. Зөһрә ханыгына һез үзегезнең гаиләгездә ниндәй телдә күбрәк аралашасыз? Һәр вакытта башкортча һөйләшәбез. Улай гына ла түгел, бына минең кызым иктисад фәннәре кандидаты Башкорт дәүләт университетында укыта. Ул хатта YouTube'ка 20-нән артык башкорт телен өйрәнү дәресләрен алды. Чөнки ул һәрбер телдә өйрәнү методикаһы бериш. Ул үзе инглиз телендә иркен аралаша. Ошо методикаһына нигезләнеп француз телен, итальян телен өйрәнде. 2 янсәребез бар. Улар да башкортча һөйләшә. Иң бына ябай ысул гаиләлә туган телдә һөйләшергә кирәк. Мәктәп, сәнгать, мәдәният гаиләлә булган белемде үстерә, байыта гына, һәм әлбиттә дәүләт ярдәме кирәк. Мутлак дәүләт ярдәме кирәк. Финанс игътибар, информацион игътибар, оештыру игътибары, улар бөтәһе бына гаиләлә туган телендә һөйләшергә теләү мөхитен булдыра. Дөрес әйтәсез, чөнки гаиләлә генә ул мәсьәләне хәл итеп булмый. Әйе, ысынлап. Монда дәүләттең ярдәме, дәүләттең теләге нык булырга тиеш. Шулай. Кызыгызның ул дәресләрен интернеттан ничек табып була? Бөтә селтәрләргә лә һалган: Instagram, YouTube, Алия Бикмаева. Папа, атай. Мама, иней. В некоторых районах говорят эсей. То есть иней, эсей. Брат, агай. Агай. Братишку иногда называют кусты. Кусты. Бик ыңгай күренеш дип уйлыйм. Кала мөхитендә үскән кызың ысынлап та күп телдәрне белеп, үзенең белеме менән башкалар белән уртаклашуы. Афарин сөйләргә гала. Рәхмәт. Ханорна һәзгә бик фәһемле әңгәмәгез өчен, мәгълүматлы әңгәмәгез өчен, монда килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Озын гомер, һаулык, эшегездә уңышлар. Рәхмәт. Һеҙҙе шулай уҡ тапшырыуыбыҙҙың матур йолаһы флешмобҡа ҡушылырға саҡырабыҙ. Мөмкин булһа, мин һеҙҙе төшөрәм. Мин Зөһрә Йыһанур ҡыҙы Рәхмәтуллина, Урман көҙәй ырыуынан, ағасым тирәк, ҡошом шоңҡар, ураным ҡуңғырат. Бик һәйбәт килеп сыҡты. Ә хәҙер беҙ селфи эшләйбеҙ. Так, бөтәбеҙ ҙә йылмаябыҙ. Вәкил ағай, мин бында бер бик ҡыҙыҡлы ғына яҙмаға юлыҡтым әле. Билдәле тарихсы һәм этнограф Раил Ғүмәр улы Күзеев былай тип яҙа. Мин тәржемәһенең мәғәнәһе үҙгәрмәһен өсөн русса уҡыйым. Никто не должен быть против, если татароязычный башкир называет себя башкиром. Дөрөҫ фекер. Раил Күзеев, Таһир Байышев кеүек мәшһүр ғалимдарыбыҙҙың һүҙҙәре дөрөҫкә сыҡҡан дәүер килде. Улар төрлө телдә һөйләшкән, сүләшкән, сөйләшкән, ягъни төрлө диалектта һөйләшкән башҡорттарҙы берләштереү яҡлы булдылар. Ягъни? Раил Күзеевтың был һүҙҙәре нәҡ Пермь крайында йәшәгән бик боронғо башҡорттар, ғаиләләр, шулай уҡ башҡа ырыу вәкилдәре тураһында бара. Сөнки улар Совет заманында татар телендә уҡытылып, үҙҙәренең телдәрен онотоп, татар әҙәби теленә күсә башлағандар ине. Шуның арҡаһында телдәренә ҡарап үҙҙәрен дә татар тип йөрөтә башлаусылар күп булды. Ҡайна булды бәйҙәләрендә.
Ул менә безнең башкорт авылы. Наил Габдушев Кайын авылының хазинаһы, ул сәсән телле шагыйрь, һәләтле рәссам һәм скульптор. Иҗади остаханаһын халкыбызды данлаган шәхестәрнең портреттары бидәй. Яңарак уның шигырьләре янтыгыла дөнья күргән. Гайна һөйләшендә иҗат ителгән ялкынлы әсәрләр милләттәшләребезгә сакыру булып яңгырай. Гозур атлап киләчәккә барган башкорт дигән әле халкым бар. Әти әни туган, гайна жагым. Үтәр өчен әле юлым бар. Башкорт каннан жаралганым икән. Башкорт булып җирдән китү бар. Миләүшә Төмәсова исәп алусы, уның биләмәһе Барда районы Елпачиха авылында. Пандемия исәп алуды бераз катмарлаштырга ла планшеттар эште еңеләйтә генә дигән исәпте башкаручы. Планшетка кертәбез, тиз генә кертәбез, кулны узак утырмыйбыз. Асы яхшы инде. Миләүшә Төмәсова исәпкә алган сираттагы йорт хуҗалыгы Марат Музафаровтагы анкеталыгы ябай һораударга анык җаваплар бирелә. Елпачиха авылы удаманы тарихты, нәсел тамырларын яхшы белә. Мин үзем бу җан исәп алуда башкорт дип язылдым. Чөнки мингә әти, әни, хартатиләребез элек-электән башкорт булганнар. Хәтта шундый бер факт, минем картани 1929 елында никахлашканнар. Аларның ул вакытта милләтләре башкорт дип язылган. Ул свидетельство, ул таныклык бүгенге көндә миндә саклана. Шушы гына әйтик, истәлекле язу да шушы урыннарда яисә безнең башкортлар икәнебезне дәлил итәргән бер документ. Марат Музафаров гаиләһенең шәҗәрә хаксыгыла, уның нәсел агасы 24 буындан тора. Бу шәҗәрәгә игътибар итсәк, бу шәҗәрәдә безләрнең башкортлар икәнебез аңлашыла. Чөнки беренче безнең нәсел башыбыз Җавыш би, Исан би, Ахта Сөләйман һәм башкалар, алар башкорт ыруында булганнар. Кайбер мәгълүматлар буенча Елпачихага 800 ел, авыл озак еллар дәвамында кантон үдәге булган. Ике исеме бар. Ерле телдә Удик дип тә йөртәләр. Рәсми атамаһы Елпачиха. Топонимның килеп чыгышы башкорт телендәге Ялпак худы белән бәйле. Пермь краенда төпләнгән милләттәшләребез Гайна волысы старшинаһы, ире тау сәнәгатьчесе һәм Россия империяһының уложенная комиссиясында башкортлардан тәүге депутат Туктамыш Ишбулатов менән дә хаклы рәвештә горурлана. Барда районы үдәгендәге иң күркәм паркты ардаклы шәхестең һыны бидәй. Эргәләгенә дуслык күпере. Ул Туктамыш Ишбулатов паркын Габдулла Тукай паркы менән тоташтыра. Туган як тарихын өйрәнүсе Әнисә Мәүликәева был күренеш тәрән мәгънәгә ия булуында билдәләй. Пермь краенда тугандаш халыктар иңгә-иң терәшеп дус һәм тату яшәй. Заман шаукымына карамастан Гайна башкортлары милли үзаңын хаклап калуга өлгәшкән. Без шин мәгънәсендә Гайна ыруы башкортлары, ул башкортлар арасында иң борынгы R1B группа канын йөртә торган башкортлар. Без шин башкортлар, безнең сөйләмебез дә, без сөйләшәбез үзебезнеке борынгы төрки телендә, борынгы Гайна телендә. Без мәктәптә татарча укысак та, үз ара һәр вакыт әнә шушы үзебезнең Гайна телдә сөйләшеп үстек. 2010 елгы халык исәбен алу мәгълүматлары буенча Пермь краенда 40 меңдән ашу милләттәшебез яшәй. Быелгы статистика компаниясе һөҗүмтәһе буенча ла күрсәткечләр кәм булырга тиеш түгел дигән өметтә кала Пермь крае башкортлары курултайы рәисе Расил Мөхәммәтьянов. 30 меңләп монда Пермь краенда Гайна ыруы дип основном сүтлайбыз инде. 6 меңләп танып ыруы башкортлары, танып ыруы башкортларының менә җире, менә мин әле Чернышка каласында торабыз. Бу танып безнең Казанчы бабайларның җирләре. Менә шушы территорияләрдә без башкортлар основном танып ыруы башкортлары яшәй. Менә Куяда районында Иракты ыруы башкортлары, но безнең күп кенә башкортлар Катай ыруы башкортлары. Но алары күпләре инде үзләрен татарбыз дип йөриләр. Кунгур районында, Октябрь районнарында, даже кайберләре Коми-Язвинцага әйләнеп киткәннәр. Безнең Куяда районында 3нче урында барабыз башкортлар. Беренчесе руслар, аннан Удмурт халкы. Удмурт телендә бик матур шулай яшәп яталар. Но национальность күп булса да без шулкадәр тату, дус булып бергә яшәйбез. Пермь крае башкортлары төбәк халыктары гөлләмәһендә сагы урын алып тора. Тау сәнәгатьчеләре Туктамыш Ишбулатов менән Исмагыйль Тасимовтың арифтары илебез киләсәгендә лә якты эз калдырыр әле.
Афарин башкорттар. Исәптә лә булайык без, хисапта ла булайык. Уралтаудан иртешкаса куәт булып тулайык. Югалмайык ер йөзеннән, юйылмайык исәптән. Башкорт үзен башкорт тиһен, язһын үзен исәпкә. Әйе, шагыйра Гөлназ Котоева менән безнең фикерләребез бер. Үз тамырын белгән генә исәпләнә ул шәпкә. Хушыгыз.